Июнь башланырга да өлгөрмәде, менә инде тәмамланып килә. 29 июньгә аяк басканыбызны сизмидә калганбыз. Саулармы сез, кадерле телевизор караучылар? Ассаламу алейкум. Бүген дә яхшы кайфны уртаклашырга вәгъдә бирәбез. Сез дә безнең белән булырсыз дип ышанабыз. Манзара тапшыруын башлыйбыз. 2 сәгать дәвамында сезнең белән иҗат төркеме һәм без алып баручылар Әдилә Сәфәрова һәм Айва Садыров булыр. Biz инде һәр беребездә юканы пешерә беләбез. Бүген юканы әзрәк төрләндереп пешерербез. Яшьлүзән районының Татар Ислам авылында бөтен республикага танылган изге Касым чишмәсе чылтыра бага. Чишмәнең исеме һәм килеп чыгышы турында төрле риваятләр йөри. Берсе турында безгә авыл аксакалы Мәхмүт абый сөйләде. Кама елгасының иң бик ярында урнашкан Алабуга шәһәре турында моннан берничә гасыр элек бар дөньяга билгеле була. Ник дигәндә, биредә 1832 елда танылган рәссам Иван Иванович Шишкин дөньяга килә. Һәм ул үзенең туган як гүзәллекләрен картиналарда сурәтли. Диетологлар әйтүенчә, тәүлекнең һәр сәгать өчен үз ризыгы бар. Кичке аш вакытында ашый торган ризыклар, мәсәлән, иртәнге сәгатьләрдә файдалы булмаска мөмкин. Сез нинди ризыклар турында барасың? Бу исемлектә йогурт, май белән ипи, кабартма, тиз әзерләнә торган солы буткасы һәм хәтта кайбер җиләк җимешләр дә бар. Менә бүген аш-су остасы Резеда Хосайнова әзерләгән ризык иртәнге аш өчен бик яхшы булачак. Хәерле көн, хөрмәтле дусларым. Biz инде һәр беребездә юканы пешерә беләбез. Бүген юканы әзрәк төрләндереп пешерербез. Аның өчен инде менә мин кефир алам һәм брынза сыйры алам шулай, иремчек, ын, кыздырыр өчен сыек май кирәк булыр, камыры өчен йомырка һәм паприка тәмләткечен салып җибәребез. Тыз бурыш инде әлбәттә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Эшебезне иң беренче кефир белән йомыркадан башлап җибәрик әле. Кефир менә кабарып пешсен өчен кефирны суыткычтан алып кулланырга кирәкми, әзрәк өй температурасында тотарга кирәк. Шундай бераз генә секретларында сөйләп алыйм әле. Йомырка салабыз һәм инде әйбәтләп болгатабыз. Тоз инде әлбәттә салып җибәрәбез. 1 ярты чәй калагы тоз кирәк булыр. Һәм инде без моңа салып җибәрәбез иремчекне. Безгә инде хәзер угыш аша сырны уармын. Сырны шулай вак угыштан уам. Безгә шулай паприка кирәк булыр. Һәм әйбәтләп болгатабыз. Хәзер инде әкрен генә без онны истибез. Менә мин камыр кабарткычын онга салып болгаттым. Хәзер әкрен генә инде без онны истеп, шулай камыр изәбез. Камырны шулай тәгәрәтеп куябыз. Камыры бик йомшак, моны инде шулай кул белән җәйсәк тә ярый. Менә хөрмәтле тамашачыларым, менә субханалла. Менә ничек безнең тәмле юкабыз әзер булды. Юканы инде әлбәттә аны шулай кисеп тормыйлар, шулай изеп ашыйлар, сындырып алалар. Ашларыгыз тәмле булсын, ызын имин
гомерләр сезгә телим. Республиканың Кайбыш районы җирлеген элек-электән балчылар төбәге дип йөрткәннәр. Бүген умартачылык белән шөгыльләнүчеләрнең кайсын гына алма, аларның әтиләре дә, бабалары да әлеге кәсеп белән көн күргән. Умартачы Мөнир Бахауиев та үземне белә башлаганнан бирле умарталыкта кайнашам ди. Умарта асрауның эше күп дип зарланырга яратмый, чөнки бөтен күңелен биреп эшли ул. Мөнир абый өчен бу һөнәр генә түгел, тормыш рәвеше дә. Умартачылык белән шөгыльләнү ун гына буын түгел, йөзләгән буын бабаларыбыздан калган шөгыль ул, кәсеп ул. Төрле милләт вәкилләре яши Кайбыш ягында. Һәр бер авылда, кичерәк кенә авылда да умартачылыкны якын күргән, якын иткән, күпләп шөгыльләнгән, яше, карты, хәтта менә хәзер яшь буын килә, яшь буын арасында да бик теләп шушы шөгыльгә, кәсепкә керүчеләр күп. Бу безнең якларның бик ерактан килгән традициясе. Ерак дигәчтә 1000 ел белән билгеләп узырга була. 10 гасыр элек шушы Кайбыш урманнарына бүгенге Пенза, Саранск якларыннан бертаслар килеп чыга. Һәм аларның төп шөгыле җирдән аермалы буларак аучылык, балыкчылык һәм бигрәк тә умартачылык була. Гадәти шартларда шөгыльләнә алмый. Biz indi Rusça аны бортничество дибез. Агачларга ая куеп, ая ясап, әйтергә кирәк ул агачның куышы гына түгел, кабыктан ясалган аерым оялары ясап, аларны пешәннәр белән җылытып, куяла торган умарталык була. Ул умарталыкны шушы бертаслар мукшылар телендә 1000 ел элек булай дип атыйлар. Кабатцы. Бу мишәр сүзенә тартым. Безнең уебызча, менә шушы кабатсылар куеп, умартачылык белән шөгыльләнү шул вакытлардан бирле тирән изин калдырган. Инде хәзер 1000 еллар булса да, шул еллар эчендә кабатсы сүзе кайбицага йомшарып әйләнеп, соңрак инде ул бүгенге көндә Кайбыш сүзенә килеп ирешкән, хәтта ягыбызның топонимикасында билгели торган төп термин булып чыга. Мөнир күрше Апас районында туып үскән. Агроном белгечлеге алып, Кайбыш питомнигында эшләгән, һәр үсемлекнең агачның телен белә дияргә була. Кичкенәдәге хыялы умартачылык белән кызыксына башлаган. Мин умартачылык белән 2000 елдан бирле шөгыльләнәм инде. Бер ройдан башлаган идем мин. Ул серле дөнья булып тоеладыр инде ул. Аның дымарның төтен чыгуыдан, аннары кыртларына каравыда, кыртларның безне тешләүләре, балында тәмлеге, һәрбер эштә дә теләк кирәк. Теләк, кызыксыну һәм тырышлыгының нәтиҗәсе бүгенге көндә аның 40-ка якын умартасы бар. Шундый зур хуҗалыкны үзең генә алып барып булмый билгеле. Шәфкать туташы булып эшләүче Хәләл җифете һәм студент кызы аның төп ярдәмчеләре. Сүздә юк, умарта карау катлаулы эш. Оста умартачы булу, сыйфатлы бал җыеп алу өчен даими укырга, өйрәнергә кирәк. Килгәннәргә бөтенесенә киңәшләрне бирергә тырышам инде мин. Үзем дә мин теге олы умартачылардан күбрәк бара идем. Алар янына киңәшкә бара идем, китап укый идем. Минем өчен Кырымда, Сочида монда юл шаяртып, биредә күңелемә рәхәтлек табам, сөенеп эшлим. Умарта ялары махсус арендага алынган җиргә урнаштырылган. Бу уңайдан район хакимиятенең ярдәме зур ди Мөнир. Кабан күле риваятлар хәзинәсе. Кабан күле ял итү урыны, Кабан күле искиткеч матур манзара һәм бик күп ял итү чаралары узатырган урында. Килешәм, бүген нәкъ менә табигый гүзәллегенә сокланырбыз.
Казанда Җәйге китап фестивале булып үтте. Казан халкы һәм шәһәр кунакларын китаплардан тыш күргәзмәләр, Татарстан районнарындагы мәктәп укучыларының тормыш турында спектакльләр, экскурсияләр һәм башка вакыйгалар бизәде. Китап ярминкәсендә Россиянең 80-нән артык бәйсез нәшрият катнашты. Казанда алар яңа китаплар тәкъдим итте. Шулай ук үз вәкилләре белән очрашулар үткәрде. Казанда Җәйге китап фестивале узды. Оештыручысы Смена заман мәдәнияты үзәге. Ул инде 6нчы тапкыр үткәрелә. 80-нән артык китап нәшриятләре зур китап ярминкәсендә катнаштылар. Монда төрле жанрдагы китаплар, балалар әдәбияты, заманча проза, классик әсәрләр урын алды. Һәрбер укучыга үз китабы табылды. Идея возникла в 2013 году. Китап фестивален үткәрү уе 2013 елны туды. Казан кешеләрен ниндидер уку практикалары белән таныштыру максаты белән уйланылды. Укучыларны бәйсез нәшриятләр белән очрашу рәвешендә күз алдына китергән идек. Әмма вакыт белән бу чараның масштабы үзгәрде, региональ дәрәҗәгә җитте. Язучылар белән илле очрашу лекция, дискуссия форматында узды. Уңайлы, иркен шатырларда язучылар үзләренең яңа китапларының язу тарихы турында сөйләп, кызыклы, мавыктыргыч хикәяләр сөйләделәр. Китап уку ул бер, язучы үзе сине шул китап язмышы белән таныштырса, бу бөтенләй икенче. Мәсәлән, Оскар Конюхов үзенең әти белән дөнья кизгәндә китабын презентацияләде. Язучы әтисе легендар сәяхәтче Федор Конюхов белән экспедицияләргә баруы, аннан алып кайткан фоторәсемнәр, шәхси тәҗрибәсе белән уртаклашты. Добавилась к этому всему выставочная программа у нас. Бу гына да түгел әле, быел күргәзмә программасы да өстәлдә әле. 5 җирдә төрле күргәзмәләр эшләп килә. Мәсәлән, Смена үзәгендә, Милли китапханәдә һәм тагын берничә мәйданчыкта. Балаларга да аерым каралган программа бар. Мастер-класслар 5 яшьлек һәм олырак балаларга тәкъдим ителде. Балалар үзләре китап иҗат итеп карадылар. Үз тормышлары турында китап яздылар, иллюстрация белән тулыландырдылар. Балалар булгач, уенда уйнап алырга онытмыйлар. У нас в основном проходят интерактивы для детей. Балалар өчен интерактивлар уза. Хәзерге вакытта безнең рәссам Ольга Чернышеваның Дениска хикәяләре мастер-классы уза. Без бераз балалар белән уйнап алдык. Хәзер инде алар үз китапларын иҗат итәләр. Кич белән безнең сәнгати кечкенә түгәрәк узачак. Миф нәшрияты белән хатын-кыз портретларын ясаячакбыз. Шәһәребездә мондый чаралар узуы, масштаблы итеп узуы бик шатландыра. Кешеләр дә кызыксынып килә, катнаша, аралаша, фикер алмаша. Быелгы Җәйге китап фестивале шулайрак узды. Аллаһы Тәгалә Коръәндәге Ниса сүрәсенең 147-нче аятында: "И мөэминнәр, әгәр дә ышанып, Коръән белән гамәл кылсагыз, минем нигъмәтләргә шөкер итсәгез, Аллаһы Тәгалә сезне газапламас. Иртән уянып күзләрегезне ачуга, Аллаһыга шөкер, бүген дә исән-сау йоклап тордым" дип Худайга рәхмәт укыгыз. Өстәл яныннан киткәндә ашарга ризыгыгыз булганга шөкер итегез. Эшкә барганда көннең матурлыгына сокланып, әле ярый шушы гүзәллекне күрергә күзләрем, йөрергә аякларым, үземә ошаган, күңелемә якын эшем, шул эшкә йөрергә сәламәтлегем бар дип кабатладыңыз. Шөкер итеп яшәгәч, гамәлләрегез дә кабул була. Бүгенге җомга вәгазьдә шул хакта. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату, хөрмәтле дин кардәшләрем. Көннәребез мөбарәк булсын. Кеше адам баласының гамәлләре кабул булсын өчен 2 шарт бар. Һәм бу шартлар турында безгә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте. Беренче шарты ул да булса гамәл ихлас булырга тиеш, ягъни Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен булырга тиеш. Икенче шарт булып тора гамәлнең шәригать ягыннан дөрес булуы. Һәм инде менә бу беренче шартка килсәк, хөрмәтле җәмәгать, без гамәлләр кылабыз, әмма ләкин менә кай вакытны безнең ниятебез үзгәрергә мөмкин. Шуңа күрә ниятне һәр вакытны дөресләп торырга кирәк. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям да әйткән үзенең хадисендә, һәм бу хадис нукта бик мөһим, чөнки күпчелек галимнәр бу хадисне үзләренең китапларында беренче урынга куйганнар. Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам әйткән: "Инна аъмалу бинният". Һәр бер гамәл нияткә карап бәйләнә. Шуңа күрә әгәр дә безнең гамәлләребез изге булса, күңелләребез чиста булса, ниятләребез шулай ук изге булса, Аллаһы Тәгалә
Biz Allah Teala'nın rahmetine erişe alabız. Hem indi bu dünyada da hem ahirette de iki dünya bəxtine erişip uңышқа erişe alacağız. İnşallah Allah'ın rahmeti bilen. Hürmetli tamaşaçılarımız, tapşırığımızı devam ettiremiz. Hem stüdyomuzda konak var. Ol konağımız Yerden Meşitinin imamı Rafiz Hazret Sayfullin. Rafiz Hazret, Esselamu Aleyküm, Rahmetullahi ve Berekatuhu. Aleykümselam, Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ötken beyramlar ben sizni. Şulay, ötken beyramlar mübarek bolsun, son bulsa da kutlaşıp kalık. Bütün respublikamızda gına tugul, bütün Müslüman dünyasında kurban gayti görüle bizde Yerden Meşitinden çigire güttül elgi şara. Elbette kurban beyramı ul sarıklar, sıyırlar beyramı gene tugul. Ul elbette bizden iman hem indi şulay bizden gayle beyramı şon krayında bütün tamaşaçılarına kutlayız. Şul beyramlar bilen hem indi ballar bilen, gayleler bilen, hatınlarımız bilen birge, gaylelerimiz bilen birge uzdu bu beyram dip ümitlenip kalabız. Nege dip etse çünkü ul birdemlik beyramı hem indi şul aydan biz indi birgeleşip mümkünçilikleri şekli bulgan kişilerde bulmagan gadi kişiler bilen de jıyılıp biz matur etip kurban gayetlerini uzdırdık. Alige bizning türlü tibeklerden tırnaklarını üzerine kilgen kardeşleri bizde bizning bilen bunda biri de buldular. Hem alar bizning Cumhuriyetimiz için hem bizning halk için dua kıldılar. Ne küp mü bu günlerde bizge kurban itlerini getirdiler. Gadet boyunca yıl sayın şula getirdiler. Bilip aldılar. Yerden Meşitinde sukurlarga, naşar kuruşu kişilerge yerden ederler. Şundan da Meşitinin isimine turukile yerden diye batalabildi. Diriz, hem bu kurban gayetinde de getirgen biz jıgan itlerini biz alarını yıl devrinde bu tırnaklandırı üzerinde kullanabız, kurmamışlarını aşatabız, yetimlerini. Hem de şulay yok indi bu günlerde de bu itler taratıldı. İnvalidler cemiyetlerine, naşar kuruşu cemiyetke, naşar işituşu cemiyetlerge tarattık. Bütün ni boyunca, Kazan boyunca. Kabul bulsun. Hem de şulay yok bu günlerde, işkin devrinde şurba pişirip aşattık. Bu bizning Tatar gadetlerimizge de İslam dininin şeriat kanunlarına da turu kiletirgen gadet. O da bolsa indi özleri kurban çalırga mümkünçilikleri bulmaganda kişiler kurban itinden biraz ağız itimeli deyip, sıylanımeli deyip gelişiler bir küp buldu. Hem indi biz alarga zor kazanlar salıp şurpalar pişirdik. Hem şu şurpalardan 5000 kişi deyip bu günlerde sanadık. 5000 kişi bir kazanı bitetra, ikinci kazanı pişetra. Şulay edip ikin devrinde abetten başlap, saat 12'den başlap bu kişke kadar bu şara tartıldı. Hem indi kişiler elbette meşitke girişiler arasında da bulduk. Hem indi din bilen kızık sunuşular, başka din millet ahilleri de kelip bu bizning indi meşit yanında bu kurban şurpaların ağız ettiler. Bizim meşitlerge kübrek nişeptirmine başka millet vekilleri yaşırak yürüyor. Tatarlar yaş yürüyor mu? Küp yürüyor mu yerden meşitler? Yok, Tatarlar bir küp yürüyor. Allah'a şükür yıldan yıl Tatarlar sanı kurban çaluşular arasında da artam. Bugünkü indi statistikada karasak başka millet kişilerinin isimleri, familyaları yok da bizden meşit aşağı kurbanını satıp alıp çalgan kişiler turunda etsek. Alarının isimleri görünüp dura. Etileri, enileri bütünüsü Tatar, Safşista debetinginde oğul kişileri, hem de şulay yok. Bu itni kitiruşiler de buldu. Avullarda çalıp, bizden yerden meşitine kitiruşiler arasında da Tatarlarımız Allah'a şükür bir küp. Şuna göre nedir başka millet, yaki başka din ahilleri, kurban gayetleri biz bilen kızıksına kübrek Tatarlardan diyerlik değil. Allah'a şükür Tatarlarımız alda. İzgi hamelde Müslüman kardeşlerimiz bütünüsü de dost tatu. Dost tatu Allah'a şükür hem indi bizden millettaşlar da şulay yok. Bu işte kalışmayı hem indi yıldan yıl kurbanlık meyte uz boyunca indi hazır neticelerini biraz initi bulsa yıldan yıl kurban çalışı gaylelerinin sanı artıp bara. Ötken yıllarına kübrek sarık kına diye bir şeyler buldu. Bu yılını hazır sıyırga. Jidi gaylege bir sıyır çalışılar kübrek buldular. Çünkü tertibi şulay. Tertipli şulay. Bir gaylege, jidi gaylege bir sıyırını çalıp bula. Hem indanlarının iti de kübrek şığa kübük dip alınılar indi 30-40 kilo. Şaması it şığa bir kişiye indi bir gaylege şuna göre alar eyteler indi bizning ınıklar sarı itin bir yaratı bitmeyi. Bu elbette bizning tırmışta bulgan hal. Şulay bit bağlılar bir sarı itin yaratı bitmeyler. Emne sıyır iti bizge bir kulay dip. Şuna göre indi sıyırga yazılışlar da bir küp buldu. Şuna göre meni şanıp kalam indi. Kileşek yıllarda da bu kurban bilen beyli bulgan
изге гамәлләр дәвамлы булыр. Иншалла шулай ук безнең кардәшләребез безнең киләчәк елларга мәчет, безнең мәчет ашада корбанлыкны чалырга тырышырлар. Һәм инде шулай ук җыелып, көмәкләшеп бөтенебез бу корбан итен ярдәм мәчетенә китерерләр. Һәм инде без ул итне мөхтаҗларга, ятимләргә шулай ук таратып барырбыз дип ышанам. Ел әйләнәсендә дисез бит, димәк саклау мөмкинлекләре дә бар. Безнең Аллага шөкер, без хәзер карадык, безнең рефрижераторлар бар, салкын урында итләрне саклап тотабыз, һәм инде кирәк вакытта гына кулланабыз. Инде төрле чаралар, дини чаралар булган вакытта шул корбан ите белән менә мондый дини чараларны уздыру, ул яңадан үзенә бер күңелле вакыйга. Шулай бит, без бит аны гадәтебез буенча корбан итне ашаганда хәтта тәһлилләр, тәкбирләр әйтеп эшлибез. Бу инде бик күркәм һәм һәрбер бу безнең Казан җирлегеннән һәм инде гомумән җумһурияттан килгән бу итләрне китергән кешеләргә зур рәхмәтләребезне белдерәбез һәм инде иншаалла алар шул изге гамәлләрдә дәвамлы булырлар дип ышанып калабыз һәм инде ел дәврендә дә шулай ук ярдәм мәчете безгә үзләреннән теләге булганча, мөмкинчелекләре булганча ярдәм күрсәтсәләр, ул ярдәме турыдан-туры инде әлбәттә күрмәүчеләргә һәм инде гарип гурабаларга җитәчәк иншалла. Димәк, нәтиҗә ясап әйтсәк, елдан-ел инде корбан чалучылар, мәчеткә килүчеләр, мөхтаҗларга ярдәм итәргә тырышучылар саны артканнан арта бара. Шулай булып чыга. Аллага шөкер, гомеребез, тормышыбыз шулай дип инде кулай бара. Аллага шөкер, кешеләр корбанга күбрәк игътибар бирә башладылар. Элек инде корбан нәрсә ул дип корбанга нәрсә нинди кемне чалырга ярый, нинди малларны чалырга ярый дип сораучылар булса, хәзер инде без сезнең мәчетегезгә 3 ел дәврендә, 5 ел дәврендә киләбез диючеләр барлыкка килде һәм инде халык дөреслектә корбан турында белә, корбан белән кызыксына һәм һәрбер үзен мөселман дип атаган кеше корбанга кемнедер дип әйтгән нидер малны чалырга тиеш итеп үзен белә башлады. Димәк, үзенә фарыз итеп сайлады. Бу эшне эшләргә кирәк дип. Юкка гына корбан чалган малның каны җиргә тамачы, аның гөнаһлары кичерелер дип әйтелмәгән бит хәдистә. Шундый зур файдага, фурсатка ирешергә, савапка ирешергә дип ашагалар безнең милләттәшләр. Сезгә кунакка килгән өчен рәхмәт яусын. Иншалла күрешергә насыйп булсын. Республикабызда гына түгел, бүтән дөньяда сабан туйлары гөрли. Шундый сабан туйларының берсе Оренбург өлкәсендә дә узган. Biz аны бары тик сезнең хозурыгызга гына җиткерә алабыз, чөнки үзебез барып өлгермәдек. Biz үзебезнең этнографический күренешне күрсәтәбез, халкыбызның җүн эшләре, кул эшләрен күрсәтергә булдык бүген һәм матур җырлар белән кунакларны каршы алачакбыз. Безнең юллар буе үлән кара үтәргә кирәк. Кара үтәргә кирәк. Сөргелмәгән җисемәне безне тотарга кирәк. Алып килдек үзебез белән музей экспонатлар, Ташлыныкы да, Бәшир халыкныкы. Үзем мин Бәширдән, менә бүләкләр тәмлеләрен алып киттеләр Бәшир кызлары пешереп. Ташлинский музей бездә. Аннан яртысын алдык та, башкаларын Бәшир музейеннән алдык. Он алабыз, бер күкәй сутабыз һәм әз генә туз салып, камырны ясыйбыз. Менә тәңкә тукмаш әзер. Шурпаға, әзір мынау шурпаның папкасын ашабыз да, бір үш тукмаш салабыз, һәрбер кешегә. Матвеевка җирлеге өлкә сабан туен үзендә икенче тапкыр кабул итте. Бу юлы сабан туенда көтелгән кунаклар Татарстанның Яңа Чишмә районыннан булды. Иң борынгы 100 еллык дип әйтсәк тә була, экспонатлар бар, намазлык. Иң борынгы экспонатларыбыздан тагын санала безнең чиккән кашагалар, тукыган, силгеләр. Әсәкәй районы коллективлары үзләре алып килгән төрле музыкаль чыгышлары белән бәйрәмгә ям истәде. Чыгымнарның күп өлешен өлкә татар милли мәдәни мөхтәрияте үз җилкәсенә алды. Безгә кунаклар килде, Фирдус Тимаев, халык күп, татарлар да, башкортлар да монда бар суда. Мордвалар. Нормально весенне полевой эшләрне бетердек битенебез. Эшләрне бетергәч, шул әбәтләп ял итәбез, матур иттереп. Артистларны мәйданда спортчылар алмаштыра. Сабан туй уеннары, капчык белән сугышу, баганага менү. Булар барысы да гырыф-гадәт буларак сакланып килә. Көрәшләрне җанатарлар гына күзәтеп тормады. Сабан туйның иң яхшы батырын сабырлык белән традицион бүләк көтте.
Бу юлы Илка Сабан туйын үткәрүче Матвеевка районы булса, киләсе елда ул Илкәнең башка районында үтәчәк. Һәр мизгелгә сөйініп, қуанып яшик. Иртән шәфәк балқышына, кишен кояш байышына. Җәйнең һәрбер мизгеленә диясе килә. Ул бит тиз генә үтә дә китә. Он 16-23 август көннәрендә Болгарда Бөтен Россия мөселман яшьләре форумы узачак. Бу хакта Татарстан Республикасы Диния нәзарәтенең матбугат хезмәте хәбәр итә. Форумның төп максаты аралашу мөхите тудыру, мөселман яшьләренә тормышта үз-үзләрен табарга ярдәм итү, рухи дөньяны байыту, гыйльми, иҗади һәм тәҗрибәи чаралар аша мөселман яшьләре үзләре уйлап тапкан яңа социаль проектларны эшләргә өйрәнәчәк. Мөселман дин кардәшләребез тормышында булган башка вакыйгаларны безнең Ләйсән Гайнуллина җиткерер. Ләйсән, сез сиңа. Рәхимит. Хәерле көн, мөхтәрәм дин кардәшләребез, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. Халык җыры ул кешене туган иле тамырлары тарихы белән бәйли. Зирәклек, фикерләү төгәллеге, туган тел байлыгы, югары рух үрнәге булып нәселдән килә. Шунысы куанычлы, безнең көннәргә кадәр килеп җиткән борынгы мөнәҗәт җырлары халык арасында киң тарала. Мәдәни мирасыбызны пропагандалау максатына мөнәҗәтләр һәм бәйетләр конкурсы үткәрелә. Мондый чара быел 6-нчы тапкыр Чиләбе өлкәсендә дә оештырылган. Борынгы сәүдәгәрләр шәһәре Троицкта 6 июльдә узачак бәйгедә 60-ка якын мөнәҗәт башкаручының катнашуы көтелә, ди конкурсны оештыручылар. Узган елгы мөнәҗәт конкурсында җиңүче 87 яшьлек Фәрида Сафиуллина берничә номинациядә призлар яулады. Троиц шәһәрендә 2017 елдан бирле мөселман халыкларының борынгы җыр әсәрләрен мөнәҗәт башкаручылар конкурсы үткәрелә. Конкурста Чиләбе өлкәсе шәһәрләреннән һәм районнарыннан, шулай ук күрше республикалардан һәм Казакъстаннан милли мәдәни берләшмәләрнең үзешчән артистлары катнаша. Мөселман халыкларының борынгы фольклорын башкаручылар шәхси рәвештә дә ансамбльләр составында да ярышалар. Жюри катнашучыларны бәяләп, җиңүчеләрне 5 номинация буенча билгели. Узган елгы конкурста иң кечкенә катнашучыга 7 яшь иде, ә иң олысы Фәрида Сафиуллина булды. Бу белдергеч бит инде. Бу аятлар укыганда менә минем мөнәҗәт әйтәм, белдергеч. Бөтен кеше тәүбәгә килә торган, бу тәүбәгә китерә бит инде бу. Килеп кердем өегезгә, дуга кылдым түрегездә.
нурлар булсын кабрыгызда. Фарида Сафиуллина конкурсның беренче елларынан ук катнаша. Бу юлы да ул читтә калырга теләми. 6 июльдә Троицкида узачак конкурста ул борынгы бер мөнәҗәтне башкарырга әзерләнә. Соңгы елларда республикабызда ел сайын 10дән артык яңа мәчет файдалануга тапшырыла. Шулар белән бергә шәһәр авылларда байтак кына борынгы мәчетләребез, мәдрәсәләребез дә төзекләндерелә. Бу хакта Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Самигуллин Чүпрәле районы Кече Шыңлы авылында Ихлас мәчетенең 20 еллыгына багышланган тантанада хәбәр итте. Әлеге гыйбадәтханә республикабызның көньяк көнбатышында яңа гасыр башында ачылган мәчетләренең берсе. Аны төзү тарихы, беренче имамнары һәм төзекләндерүгә ярдәм итүчеләр хакында Рәмис Сафин бәян итәр. Кече Шыңлы районының борынгы һәм иң зур авылларының берсе генә түгел, ул шушы якларда экономик яктан иң тартырыклы, аягына нык басып торучы хуҗалык. Авыл халкы узган гасырның нинди генә катлаулы елларында да күмәк хуҗалыкны саклап калалган. Нәкъ менә шул елларда Шынлылар колхоз рәисе итеп, һөнәре буенча укытучы булган Борис Гафуровны сайлап куялар да инде. Һәм ялгышмыйлар. Нинди генә авыр чорлар булса да, Шыңлы хуҗалыгы районда иң беренчеләрдән булып авылга газ кертә, күпер, юллар, су үткәргечләр салдыра. Шулай да Борис Гафуровның авылда иң беренче төзелеше ул мәчет була. Мәчетләр мин полностью известен алдым. Зиратлар полностью известен. Алар менә төзекләндереп, моторлатып, зиратларга юллар. Һәр елда почти 10 миллионга якын ачылды. Хуҗалык мәчет төзелешенә акчалата, төзелеш материаллар белән ярдәм итсә, аны башлап йөрүче, эшне оештыручы Фатих Хәмдиев, Сәмигулла Мөхтаров, Алимҗан һәм Фатих Минашевлар була. Алар инде материалларын артынан җиреп, табып, спонсорлык инде безнең Борис Аповичтан, аның бөтен небеләр. Авыл халкы бурычлы белә. Авыл зур, кешеләр күп булганлыктан бүген Кече Шыңлыда 2 мәчет эшләп тора. Мәчеткә йөрүчеләр дә байтак. Халыкта шундый әйтем бар. Авылның күрке ул мәчет, мәчетнең күрке халык. Шуңа күрәндә безнең бер теләк бу мәчеткә халык булып торсын мәчеттә. Мәчетләргә алхамдулилlah халкы җыри башлады, тартыла башлады, яшьләребез дә иншалла. Менә җомаларга, айдга бәйрәмнәренә тулы була, шыгрым тула мәчетләребез. Авылдагы 2 мәчеттә дә балалар һәм өлкәннәр өчен ислам нигезләрен өйрәнү буенча 3 еллык курслар эшләп килә. Аны Мөхәммәдия мәдрәсәсен тәмамлап кайткан Зәйтүнә Хаҗия Салахова алып бара. Бүгенге көндә бик күп апаларыбыз, авылдашларыбыз мәчеткә йөри башлады. Алар белән бергә дин сабакларын өйрәнәбез. Коръәни Кәримне әкренләп укырга өйрәнәбез. Шөкер, бүген республикадагы мәчетләр каршында мәдрәсәләрдә дә уку эше яхшы оештырылган. Республикабыздагы 8 мәдрәсәдә бүген 1500гә якын шәкерт белем ала. Республикабызга җитәрлек имамнарыбыз бар, ләкин сораулар да күп килә. Башка төбәкләргә һәр вакыт җибәрә алмыйбыз кызганычка каршы. Ләкин Аллаһка шөкер республикабызга җитәрлек. Ихлас мәчетенең 20 еллыгына багышланган бәйрәм мәктәптә авылдашлар һәм кунаклар катнашындагы Корбан ашы мәҗлесе белән тәмамланды. Көнебез файдалы изге эшләр белән үтсен. Тәнебез сәламәт, ил көнебез тыныч, имин булсын дигән теләктә мин сезнең белән саубулашам. Республикабызның Алабуга шәһәрендә урнашкан Бехтерев исемендәге ИЭС музее белән танышыйк. Музей Бехтеревның туганнары ярдәмендә 2007 елда ачыла. Бехтеревның туганнары музейга уникаль экспонатлар, галимнең шәхси әйберләрен тапшыралар. Музейда 5 зал бар. Беренче залда татар имтымчысы һәм рус знахаркысы бүлекләре бар. Залның икенче яртысында ИЭС табибы кабинеты күргәзмәсе урналган. Менә шушы барлык заллар буйлап безнең хәбәрчебез йөреп чыкты. Һәм сезнең өчен дә бик кызыклы видеоязма әзерләде. Кама елгасының иң бик ярында урнашкан Алабуга шәһәре турында моннан берничә гасыр элек бар дөньяга билгеле була. Ник дигәндә, биредә 1832 елда танылган рәссам Иван Иванович Шишкин дөньяга килә. Һәм ул үзенең туган як гүзәллекләрен картиналарда сурәтли. Бүгенге көндә Алабуга шәһәрендә танылган пейзажистның истәлеген менә шушы йорт саклый. Ул музей функциясын үти. Кайчандыр биредә Иван Ивановичның гаиләсе яши, аның бала чагы нәкъ менә шушы йортта үтә.
Дом собой представляет купеческий особняк XIX века. Бу бина 19 гасыр сәүдәгәр йортының ачык бер мисалы. 185 ел элек төзелгән. Бер гасыр дәвамында биредә бары тик Шишкиннар нәселенә яши. Узган гасырның 30 елларында йортны дәүләткә тапшыралар. 40 елдан алып йорт музей функциясын үти. Бүгенге көнгә кадәр мемориал статусын йөртә, чөнки биредә һәрбер экспонат оригиналь. Ортык әйбер юк, барысы да Иван Шишкинның үскән чагындагы кебек. Җиһаз, предмет, интерьер, тәрәз артындагы манзара гына икенче, заманча. Музейның беренче катында яктырту приборлары да тонык. Бу махсус керосин лампасы шәмнәр яктылыгын тудыру өчен эшләнелгән. Иван Ивановичның әтисе Иван Васильевич сәүдә эшеннән кала берничә мәртәбә шәһәр башлыгы була. Уллары эшен дәвам итәр дип өметләнә, әмма улы Николай музыкага, кечесе Иван сынлы сәнгатькә тартыла. Кунак бүлмәсендә Николай яратып уйнаган физгармониядә сакланган. Шишкиннар гаиләсенең нәфис затлары чигү, тегү эшенә оста булган. Алар 4 кыз: Александра, Анна, Екатерина, Елизавета кичләрен җыелышып, энәҗеп ярдәмендә иҗат иткәннәр. Кичләрен гаилә аш бүлмәсендә җыелган. Биредә аерым игътибарга күкеле сәгать лаек. Аны Иван Иванович Шишкинның бабасы Василий Афанасьевич Нижгар ярминкәсеннән алып кайткан. Шишкиннар гаиләсенең үзенчәлекле предметларга мәхәббәте йортка аяк басуга актыйла. Һәр әйберне узаграк күзәтәсе, иренәсе килә. Бу гаиләнең үз мөхерләре була. Аны рәссамның бабасы Василий Афанасьевич ясаткан. На печати мы с вами видим панораму Елабуги. Әлеге мөхердә Алабуга шәһәре манзарасы сурәтләнгән. Кама елгасы, аның буенча йөзеп йөрүче сәүдә кораблары, ярда күп санлы йортлар, чиркәүләр, 2 күгәрчен, алар томшыгында дәфнә агачы ботагыннан үрелгән такыя. Бер йортта 2 йөрәк ясалган. Бу гаилә символы. Мөхер рамында жертва Богу дух сокрушен дип язылган. Бу нинди эшкә алынсаң да, ул башкаларга зыян итмәскә тиешлеген аңлата. Печәттәге сүзләр Шишкин гаиләсенең төп шигарыдыр. Иван Ивановичның әтисе Алабуга каласы өчен бик зур эшләр башкара. Үз акчасына су үткәргечләр ясата. Алабуга шәһәрендәге борынгы болгарлар ныгытмасын реконструкцияли. Беренче булып шәһәр тарихи китабын яздыра. Әмма аның төпчек улы Иван Иванович туган ягын бар дөньяга таныта. Әмма моның хакында соңрак Шишкин музее буенча экскурсияның 2нче өлешендә сөйләрбез. Хәзер сезне бик борынгы һәм кызык исемле Апас районы аяк кидергән авылына сәяхәткә чакырабыз. Авылның килеп чыгышы турында кызык кына риваят бар. Имеш биредә куе урманнар булган. Шул урманнардан аюлар төшеп, умарталарны туздыра торган булганнар. Кешеләр аларны тыяр өчен бер хәйлә уйлап тапканнар. Буш умартаны бал белән сылап аны пишән эченә тыгып куйганнар. Шулай итеп, теге аю килеп пишәнлектә шул умарта ясын эзләп тапкан. Шул чакта халык әлеге искерткә ут төрткән. Бал ялап рәхәткә тиенгән аю ялкын эчендә киеп, пишеп харап була язган һәм көч хәл белән генә кашып кытылган. Шуннан соң инде ул умарталыкка якында килмәгән. Авылның исеме әлбәттә аю кидергән булып калган. Аю кидергән авылы Апас районында урнашкан. Безне иң элек авылның исеме кызыксындырды. Ни өчен аю кидергән икән, безгә Галимҗан ага сөйләде. 1200 елларда Болгар дәүләте таралгач, ни сәбәпледер халык бу якларга күчеп килә башлыйлар. Вакыт беренче башта инде Багыш, Еремшән, шушы тирә авыллар тәүләр. Багыш ягыннан бабайлар безнең якка да алыша башлыйлар. Ай кидергән җилгасы диләр инде, Багышка атабага безнең бу авылдан 1 километрлар монда да бар ул. Вот шул буйга күчеп киләләр. Шул буйда яши башлыйлар. Монда инде кара урман була. Алар инде үзләренә җирне шул урманнар кисеп, җирләр ачып эшкәртә башлыйлар. Элек авыл юл өстендә урнашкан булган. Шуңа моннан узучылар халыкны талый торган була. Һәм авыл халкы икенче төшкә, хәзерге аю кидергән урынына күченә. Йортлар төзелә, халык умартачылык белән шөгыльләнә. Тик монда да аларга тыңгылык булмый. Авыл халкын аю итә, абүҗәт итә, марталарын батып. Аны Мамат бабайның
Тал каршыгы дип әйтелә, шул хәйлә кыра. Авыл халыкка сөйли инде бул давай шулай. Салам иек. Нине балны салам ишенә куябыз. Балны салам эченә куялар да аю килгәнен көтәләр. Аю килеп чокырга төшүгә ут төртәләр. Менә шуннан бу җирлекне аю кидергән дип йөртә башлыйлар. 21 елгы ачлыкка кадәр биредә 520 хуҗалык булган. Әлеге елны авылга күп казалар килә. Һәм халыкның күбесе төрле җирләргә күченеп китә. Аю китергән зур түгел, әмма дә һәр урамы тыгрыгы чиста, төзек. Мин эшләгән вакытта аю китергән авылында 60 хуҗалык иде. Хәзер 45 хуҗалыкка калган. 180 кешедән 150 кешегә калган биредә. Һаман да кешеләр килми, яшьләр китә. Мөмкинчелек тә бар яшәргә. Авылыбыз бик матур. Мин эшләгән вакытларда әле җәяү җырып эшләдек. Асфальт юллар юк иде, газ кертмәгән иде, сулар кертмәгән иде. Хәзер барсы да булар бик матур авылыбыз. Әнә нинди матур килгәндә күргәнсездер. Газ да кергән, су да кергән, кайнар су да килә. Шәһәрдәгечә тормышыбыз, Аллаһка шөкер. Гөлфизә Зиядинова әлеге авылга 72 елны күрше Ширмешан авылыннан килен булып төшә. Ай китергән авылда бүгенге көндә 46 йортта 152 кеше исәпләнә. 2015 елда хөкүмәттән президент программасы нигезендә яңа клуб төзелде. Яңа клуб эченә безнең бик кирәкле фельдшерлык пункты эченә кереп калды. Халык бик канәгать. Ай китергән авылы кичкенә генә булса да үзе яратып кешеләр үзе безнең кичкән шәһәрчек дип йөртәләр. Чыннан да бу авылны шәһәрчек дип атап була. Халкы аның тырыш, уңган. Унар 20шәр сыер асраучы гаиләләр дә бар. Ат тотучылар күп. Һәр хуҗалыкта диярлек каз, үрдәк үстерәләр. Аю кидергән үзәге матурлыгы, төзеклеге булган кешеләре белән таң калдырды, яраттырды. Шәһәребезнең Мәрҗани мәчетендә гырыф-гадәтләрне, йолаларны саклап калу өчен төрле чаралар уза. Менә мәсәлән, узган елны үткәрелгән шәҗәрә бәйрәмендә 10 мең кеше катнашты. Әлеге бәйрәм бу елда үтәчәк һәм шул хакта сөйләшер өчен студиябызга Мәрҗани мәчетенең имам-хатибын, Казан шәһәренең Аксакаллар шурасы рәисен Мансур хәзрәт Җәләлетдинов чакырдык. Хәерле көн, ассаламу алейкум, Мансур хәзрәт. Алейкум ассалам, рахматуллаһи ва баракатуһ. Менә әйтеп киттек инде, узган елны да шәҗәрә бәйрәме үткәргәнсез. Ничегрәк үтте узган елны, менә шул ул популяр булганлыктан быел үткәрергә уйладыгызмы әлеге бәйрәмне? Юк, беләсезме, әлбәттә дулкынланасың. Дулкынландык, бөтен үзебезнең иҗат төркеме белән, бөтен имамлар белән ничек үткәрербез дигән идек. Шул хәтле халык җыелыр дип тә исәпләмәгән идек, көтмәгән идек, әмма халык бик күп булды. Аннарысында шалта тотмай килепме, тагын үткәрәсезме дип, менә быел тагын үткәрергә булдык. Чөнки бик кызыксынучылар да бик күп булды, кызыксыналар аны менә, аннарысын зур бәйрәм бит инде ул, беләсезме, үзенең нәселегне беләү, шәҗәрә бәйрәме булай гына дип аталмый бит. Күп кеше бүгенге көндә үзенең нәселен дә белеп бетермәй бит инде. Чөнки Совет чорында яшәгәндә архивлар кайда югалды, бик ватан сугышы да булды бит инде, раскулачивание да булды бит инде. Менә хәзер бу яңадан бу традицияны торгызырга тырышабыз. Максатыгыз менә шушы бәйрәмнәрне ул яшьләр килеп күрәме, карыймы, яшьләрне дә җәлеп итәсезме? Менә шул бәлки максаттыр да, үзебезнең шәҗәрәбезнең, үзебезнең буыннарыбызның кем безнең әтиәннәребез булган, әби-бабаларыбызның бабалары кемдер булган, кайсы елга тоташа, кемнәр хәнәрчеме, кемме, имамлар бу, ниме, бүгенге көндә күп әйтә, минем дәвати мулла иде, минем бабаем мулла иде дип, анда кемдер теге хәнәрче, кемдер анда язучы, шигырьче, төрле кешеләр. Менә бүген әлбәттә кызыксыналар, яшьләребез әлбәттә яшьләребезнең беләсе килә. Анда урысча әйтә, а кто же у меня бабушка, дедушка были дип. Кем әби бабай дип, энәс монда килеп, карап, аннарысы без бит монда мәшһүр кешеләрне чакырдык, алардан инде күрсәтәбез экранда, кемдер алар, ничек килгән. Әлбәттә кеше бик кызыксына, бик киләләр, омтылалар, аннарысы без булай гына бәйрәмне оештырабыз бит, концерт программасына куябыз. Аяның программасы нидән гыйбарәт? Анда мөнәҗәтләрдә укыйбыз, бәйтләрдә башкарабыз, теге илаһи моңларда яңгырый, анда мастер-классларда, анда төрле чаралар. Бик кызык үтә бу. Аллаһка шөкер, узган елда әйтәм, шу кеше таралырга да ашыкмады. Соңга хәтле утырдык,
тағын да әсер кіші кітті нәрсе олар екен дейіп. Әміне шәжәрені сіз өзіңіздің мисалыңыздан шығып, нешегірек тізи башларға, кішілерге де біразына аңлатып кетсеңіз? Бисмилладан. Әлбәттә, һәрбер башлап торган эш бисмилладан. Менә беләсезме, күп сорашып йөриләр. Әти-әнисеннән сорый инде. Абыйсан, кем дәватием булды? Дәватиләр исән булса, алардан сорый, кем сезнең дәвати булды? Bir vaqt bir kishi keldi menga ishimga, o'zimni gina misol aytib aytayim. Bir kishi keldi de menga yordamchim aytdi, "Hazrat, sizga unda bir kishi kelgandi. Aytdim, u sizning tug'aningiz deydi. Ammo lekin siz uni bilmaysiz" deb aytadi. Men aytdim, "Hech kim mening tug'anim, men uni bilmayman." Shulay deb aytdi. Aytdim, kirsin. Bu kirdi, o arkadaşlar şecereni yazıp tüzüp yeri iken. İzlegen? Ayye, şulay, ayye benim aninin tuğan avulundan kelgen bu kişi. Hem o'zin familiyasi birisinden sorab sırı yeri kim o qaya yaşay, neyse adresini tapıp şunda barıp ana şunda şecere tüzi. Bu bugün kınday şeginlerek arxivlar var. Arxivlarga müracaat etirge bola. Anda elbette ol tulevle. Bu indi reklama gittin. Tuliler anda arxivlar tavap bereler. Kim onlardan әби бабалары кімдер болған, қоя эшләгәннәр, қоя яшәгәннәр, қоя туганлар, ничәнче елны бөтен нәрсәне язып бирәләр. Архив сакланган булса, әлбәттә. Сез үзегезнең шәҗәрәгезне тизеп ясадыгыз? Тырыштым, әмма ләкин безнең дуатиләребез, туган булган кылмайырда дип, аннарысын Сиргашка күчкәннәр, Раскулачева булган, Раскулачев анда күчкәннәр, исемнәрен астырып бетергән, шундый bu gajayip түгел. Bu күп кешенең исемнәре алышылган, фамилиялары алышылган. Чөнки ул вакытта репрессиялардан да качып, Раскулачевдан да качып жүргән кешеләр бик күп булды бит инде. Шуннан кире бу тиргә урай ул теге гарап илләрендә. Анда менә исем әйтсә, Абдулла ибн Ali, ибн Ибрагим, ибн барысында алар 9 буынга хәдде. Но җиде буынга белсән, бу инде зур шатлык. Дұғада қылырға керек, жиді болуға қадар. Сіз мұна Мәржани мәшітті тарафынан бит шәжәрә бәйрәмігіне түгіл, мұна көптен түгіліне ешіттік бишік жырларын тұрғызу, олар бойынша да бәйгі ұйыштырдығыз. Біріс ме? Біріс, мұна мәшіт, бүгін күнде кіші қоры мәшіт, ол фәқат сәжді оқытырған жер. Сәжді қылалар, анда дұға қылалар кетсен, қайыр бересінде деп түгіл. Мәшітті біз ғымымын қалдықтан жәреп ете өзінен, чақырға тиіш. Bu da dağıvat, halktan çakırak, kuburak bugün yaşlarımız kesinler, meştibizge, bunda şecere beyramında var, bişikçilerimiz de var, menajetlerde, Kur'an beygisi de, azan beygisi de, türlü sport çaralarda ötkelemiz, voleybol, mini futbol, hem türlü. Daimi bizden işler başlatıra, yaş üsmerler birinde, küçükler neni bağlılar birinde, bağlar bahçesi de, bütün nesilsi var, yani bu önkünde şariatta da şulay. Kişi dünyaya kireyken, isim kuşura kirey. Koya barat meşitke. Meşitke kireyken şunlara hakika kirey. Hakika da çalarlar. Banket zalları da burt kirey. Bütün nese uyuşturulgan. Hatta Meceli Meşit'in tarafında uzun bilesiz, şimdi ziratta var. Şunda şariat kanalları boyunca jirdiğimizde. Bula kişi dünyaya kireygenden sonra iler bakti, iler rahti. Bişikten alıp lahatka kadar biz onu bütün kişiden koruyuz. Bütün turmuşun nikahlar olsun mu, isim koşular mı, hem başkalar mı, türlü çaralar mı, bişik yerleri. Bişik yeri degende şunda da bu biz uylagan indi bir 30-50 belki 100 kişi jıyılır deyip 600 kişi katnaştı. 600 kişi katnaştı bana bu bişik yerinde. Sakaryadan alıp Kırıngır'a kadar. Şu hatta çit illeri oldu. Çit iller degen, ближний зарубежье, Kazakistan, Özbekistan'dan, Türkmenistan'dan, Azerbaycan'dan, şunda da katnaştılar, bizge jiberdiler bişik yerlerini. Bu da büyük mühim bir. Mühim bir iki söz bilen kalkıp gitmem ana mümkün olsa. Çünkü mühim bir degende bala tuğaş, in birinci neseyişete Anise'nin tavuşunu işte. Anise'nin tavuşunu işte. Anise'nin tavuşu cevap jiberse de Anise şu adam nasıl deyip diyse şunda bala tanışlana. Ayıklarga yatkandayın da Anise muğu bulmasa da, sluh bulmasa da Anise matur ittirip o bir dua o yani buna bu hakkında çok kişi kompüterden bile bu programирование şekilde.
баласын инде программировать итә. Инсан сау булып үссен, баланың тәртипле булсын, игелеген күрергә насыйп булсын, һәм башка нәрсәләр. Бу бишек җирдә бу әнисенең тавышы белән балага, әнисенең сөте белән, тавышы белән балага менә бу тәртип, әхлак сораган. Пәйгамбәрбез дә әйткән бит. Баланы берсе килгән бит анда 6-7 яшендә бала тугач, я Расулулла, кайчан баланы тәрбия башларга кирәк? Ничә яшьсең балага? Менә 7 инде. Суган калгансың бит, күпмегә? 7 яшькә дип. Бала туган чагында тәрбия бирергә кирәк. Шул бишек җире белән үк шунда ук тәрбиялисең баланы. Бик күркәм эшләр башкарасыз, Мансур хәзрәт, бик зур рәхмәт сезгә. Инде киләчәктә дә шушы проектлар гөрләп үтсен, уңышлар теләп калабыз. Амин, сезгә дә уңыш. Һәм менә шундый бер үрнәк гаиләләрнең берсе, Газимовлар гаиләсенә дә кунакка барып кайтыйк. Алар да 7 буын бабасын эзләп табып шәҗәрә ясаган. Тарихта без республика күләм шәҗәрәләр бәйгесе катнашучылары белән танышуыбызны дәвам итәбез. Бу юлы без сезне Яңа Чишмә районы Зирәкле авылында гомер итүче 9 буын нәсел шәҗәрәсен булдырган Газимовларга кунакка алып килдек. 497 исеме билгеле булган зур нәселнең башлыгы Мидхәт Газимов. Кушаматы буенча Музей бабай. Аны алай авыл халкы атап йөртә. Мидхәт әфәнденең 62 еллык тарих укытучысы стажы бар. Моннан кала ул авыл музеенда оештыручы. Бүген советник вазифасында. Армиядан кайткачтан 64 елны мин инде кешеләрнең исем фамилияләре, атасының исемнәре белән кызыксына башладым. Туган еллары, үлгән еллары белән кызыксына башладым. Чөнки кеше үзенең иченче буыныннан ары китә алмады. Мин аңа шул кадәр гаҗәпләндем. Мен ничек инде олай үзеңнең бабаңны белмәскә мөмкин. Менә шуннан инде, мәсәлән, минем дә Газимов Гариф Газимович. Газимовның бит чын фамилиясе ничек була? Газимның атасын табырга кирәк булды. Мөхәммәд Карим. Сказкага таянып инде Мөхәммәд Кәримнең дә әтисен таба алдым. Рахим Кул. Аннан соң чәчә инде Рахим Кулның әтисе Әмир. Менә шушы бөтенесен әгәр туган елларына чагыштырып әйтсәң, шушы 1770 елга кадәр төшеп була. Кайбер нәселләр белән авылдагы 1710 елга кадәр төшә алдым. Газим бабай нәселен өйрәнгәндә Татарстан Милли архивында сакланган 1858 елгы 10-нчы ревизия сказкасыннан, 1904 елда төзелгән Зирәкле авылы планыннан, яңа кушымта итеп бирелгән приговорны Татарстан һәм Уфа дәүләт архивларында сакланылган метрика язуларыннан файдаланды. Авыл советында сакланып калган Зирәкле авылы буенча хуҗалык китаплары да ярдәм итте Мидхәт абый. Ул тапкан мәгълүматлар йөзләгән якташларына шәҗәрә төзергә булышкан. Мин сезгә әйткәнем, әнә авыл халкына ярдәм итү буенча, һәр семья буенча, менә шу. Пожалуйста, кем генә мөрәҗәгать итсә дә, мин аларга турыдан-туры җавап бирә алам. Бу әйтик, ревизия сказкасын укый барам, яки метрик язуларын укый барам. Миңа бит инде авыл халкы таныш. Менә шуннан соң аларны айрым-айрым кәгазьләргә төшерәм. Минем гадәтем инде шулай. Менә һәрберсенә. Менә Авыл, мәктәп, колхоз тарихы, туган як бәйтләре. Булар барысы да Мидхәт абыйның фәнни хезмәт нәтиҗәләре. Бүген 54 китап иҗат иткән. Музей бабай үзенең фәнни эзләнүләре белән бик күп тарих сөючеләрне канатландырган. Әтисенең бер туганы оныгы Гөлфия Хәлиуллина да шәҗәрә төзү эшенә үз өлешен керткән. Ул Газим бабайдан алып, аның буаларын, оныкларын, оныкчыкларын туплау эшен алып барган. Һәр кайсының нәрсә белән шөгыльләнгәннәрен дә язып барган. Газимның бит инде 9 баласы, 9 баласының 4 малай 5 кыз. Алар шуның хәтле авылда данлыклы гаиләләр, бүгенге секендә дә Газим нәселе дип йөртәләр безне. 4 малай да Газимның бер туган ир туганы Гәрәй, балтастасы, умартачылык, бакчачылык белән шул буыннан бирле 5 буынына бүгенге секенгә килә. 5-нче буын булып минем энем Газимов Нияз, аның кызы, менә шул эшләр ичисендә бүгенге секендә дә әле дәвам итә безнең, әлхәмдүлилләh. Менә кызларга килгән вакытта, кызлар кул эшләре белән, аш-су белән, бәйләү, тәүгү, сугу белән бик данлыклы булалар.
Авылыбызның кызларына һәр вакытта үрнәк итеп, газымныкылар кебек уңган булыгыз, газымныкылар кебек тырышыгыз дип әйтеп, һәр вакытта газым кызларын үрнәккә әйтәләр. Гөлфия ханымның төп максаты үз нәселенең һөнәрләрен саклап калу. Бүген алар элеккеге заманнардагы кебек иске сөлгеләрдәге бизәкләрне намазлык сөлгеләрдә кабатлый. Киләчәктә Газымов гаиләсенең аш-су китабын да булдырмакчы була ул. Бу нәсел кызлары бүген дә шәк-шәк бавырсакларны тел йотарлык итеп пешерәләр ди Гөлфия ханым. Газымовлар галим-мугалимнәр нәселдә әле. Әлегә 22 кешенең укытучы булуы билгеле. Газым бабайның улы кызы Мөгаллимә авыл мәчете манарасыз булган чорда да җомга намазлары уздырган. Хәзерге буын да намазда. Мидхәт абый 81 яше белән барса да фәнни эшен туктатмый. Авылда туучы үлүчеләр саны алып бара. Кешеләргә шәҗәрәләр төзергә булыша. Үземнең иң зур байлыгым километрлар белән саналган басмаларым түгел, ә кадерле гаиләм ди ул. Зәйтүнә апа белән 56 ел бергә тату тормыш күрәләр. 5 балалары, 9 оныклары, 2 оныкчыклары бар аларның. Нәсел җепләренең дәвамчылары алар. Бик ышанам, алгы көндә безнең тарих дәвам ителер, табылырлар дәвамчылар, ә эшләре нәшер ителер. Киләчәкнең башы бүгенгедә. Нинди бәхет, картлык көнеңдә, оныкларың сиңа рәхмәт әйтсә, матур итеп туган телеңдә. Матур итеп туган телендә шигырьләр сөйләсәләр тагын да рәхәтрәк. Кайтысым сызлавы, басымны быраулый, бүредәй улым да мәшедәй мыраулым. Ут капкан шикелле, шабам да шабам мин, тостыма ябам мин, дарулар кабам мин. Гәүдәгә ябыктым, яңакка шимердем, ник сулхатлы мин конфет кимердем. Сызлый да сызлый тез, тыңгай кишеттән, осамас идемле конфетны һич бүтән. Кирәкми, барсында диңгезгә атсыннар, заводын ватсыннар, кибетен япсыннар. Күлләрем йомылмый, авызым ачылмый. Ой тешем, сызлавы басылмый. Шу, туктагыз, сызлады и бетте. Ватмагыз заводны, япмагыз кибетне, бирегез конфетне. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, барчагызга да күтәренке кәеф һәм уңышлар теләп калабыз һәм тапшыруыбызны кунакхана сәхифәсендә дәвам иттерәбез. Бик кызыклы темага сөйләшергә булдык һәм шул уңайдан студиябызга кунакка Татарстан Республикасы буенча Роспотребнадзор идарәсенең туклану гигиенасы буенча күзәтчелек бүлегенең баш белгече, эксперт Шәмсетдинова Кадрия Дамир кызын чакырдык. Хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн. Кадрия Дамировна, бүгенге көндә менә җәй, җиләк җимешләр, төрле яшелчәләрнең вакыты. Менә сез аларны ничегрәк ашарга тәкъдим итәсез? Бу аларны күпләп ашу гомумән дөресме? Елның теләсә кайсы вакытында безнең туклану төрле тәмле, файдалы булырга тиеш. Яшелчә, җиләк җимешләр сәламәтлек сәламәт туклануның әһәмиятле өлеше булып торалар. Чөнки аларның составында күп төрле биологик актив матдәләр, витаминнар, минераллар, эфир майлары, шулай ук клетчатка бар. Көндәлек туклану рационында яшелчә, җиләк җимешләр куллану күп авыруларга профилактика чара булып тора. Шулай ук йөрәк-кан тамыры авырулары, яман шеш авырулары, остеопороз. Шуңа күрә дә белгечләр көн сайын яшелчә, җиләк җимешне 400 граммнан да ким булмаган күләмдә кулланырга киңәш итә. Әмма Татарстан стат мәгълүматлары буенча татарстанлылар тәкъдим ителгән нормалардан азрак кулланалар яшелчә, җиләк җимешләрне. Яшелчә, җиләк җимешләрне сатып алганда шулай ук сезонлыларына өстенлек бирергә кирәк. Чөнки сезонлы яшелчәләр, җиләк җимешләр алар үз табигый циклы нигезендә түтәлдә агачларда өлгергән җиләк җимешләр. Җәй көне кеше организмына салкын көннәргә караганда азрак калорий кирәк. Шуңа күрә безнең рационда аз калориялы продуктлар кертергә.
киңәш ителә. Смузи, ашлар, салатлар. Шулай аксымга бай булган сөт продуктлары, ит, май, йомырка продуктларын баш тартырга кирәк түгел. Безнең туклану баланслы булырга тиеш углеводлар, майлар һәм аксымнар буенча. Менә хәзерге вакытта җиләк җимешләрне бит инде анда урамга чыксаң, әбиләр дә сатып тора үзләренең бакчаларында үскән җиләк җимешләрне төрле супермаркетлар, кибетләрдән дә аларны алырга мөмкин. Менә кайсы әйбәтрәк, ышанычлырак? Азык-төлек яшелчәләрне гомумән сайлаганда юл буйларыннан, стихия базарлардан рөхсәтсез сауда урыннарынан түгел, санитар-ветеринар экспертиза узган махсус сауда нукталарынан аларга киңәш ителә. Шулай ук яшелчә җиләк җимешләрне саклау шартлары үтәлгән, яхшы вентиляция, суыту камерасы булган сауда нукталарынан сатып алырга кирәк. Шулай ук сауда нукталарының гигиена торышына да игътибар итәргә кирәк. Персонал тарафыннан шәхси кагыйдәләр үтәлү шартлары булу зарур. Сатучы чиста санитар киемнән эшләргә тиеш. Шунда утырга ярамый. Кулланучы сатучыдан продукцияның сыйфаты һәм куркынычсызлыгы хакында документларны һәрвакыт таләп итә ала. Шулай ук җиләк җимешне сайлаганда тышкы кыяфәтенә игътибар итегез. Шулай ук сауда нукталарында бозыла башлаган, кабыклары зарарланган җиләк җимешләрне сату тыела. Шулай ук бакча культураларын, кавын, карбызны кисеп сату тоже шулай ук тыела. Менә аны сатып алганда без алдык, мәсәлән, алма алдык, җиләк алдык. Менә аларны ашар алдыннан ничек тә булса эшкәртергә кирәкме? Гади салкын суда гына юсаң ярамыймы? Базарларда яшелчә җимешләрне тотып карамагыз. Шулай ук җиләк җимеш яшелчәләрне җинтекләп ю, ул йогышлы авырулардан профилактик чарасы булып тора. Бәрәңге, кишер, чигендер кебек яшелчәләрне җылы суда тотып, 10-15 минут җылы суда тотып, яхшылап щетка белән юырга кирәк. Шулай ук яшел суган, укроп, кузгалак, кинза кебек яшелчәләрне тамырларынан арындырып, саргайган яфракларынан арындырып, 10-15 минут салкын суда тотарга, су чытарганча алыштырып торырга. Аларның өслегендәге микроорганизмлар һәм элементларны бетерү өчен ярты сәгать суда тотарга. Эремә өчен 1 литр күләмендә суга 1 аш калагы төз һәм 1 аш калагы сиркә кушыла. Кадрия Дамировна, менә безнең җирлектә барлык җиләк җимешләр үсми бит инде. Мәсәлән, шафтала ул бездә юк. Аларны ашарга кирәк. Менә безнең республикабызда яшәүче халык бездә үсә торган җиләк җимешләрне генә ашап, үзенә кирәкле витаминнарны җыя аламы? Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, әлеге сорауга җавапны сез безнең социаль челтәрләребездә ишетә аласыз. Шуңа күрә безгә язылыгыз һәм тыңлагыз. Кадрия Дамировна, сезнең белән саубуллашабыз. Бик зур рәхмәт. Эшегездә уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт. Дөнья байлыгын без үзебез белән алып китә алмыйбыз. Безнең белән бары тик кылган гамәлләр генә күчә. Ахирәттә безгә изге гамәлләребез ярдәмгә килсен иде. Шундый теләктә тапшыруны без бүгенгә төгәллибез. Сизәсең, бүген ничектер ашкынып, талпынып, ашыгыбрак эшләдек, әйме? Чөнки 2 атнага ялга китәбез, рәхәтләнеп ял итәбез. Сез, хөрмәтле тамашачылар, манзара тапшыруын югалтмагыз. 2 атнадан соң Алла буйрса, 17 июльдә күрешкәнчегә кадәр сау булыгыз. Исән булыгыз. Сиңа да уңышлар.